хатын арасындагы яшь айырмасы ничек тәэсир итә? Берәүләр яшь айырмасы зур булмаганда парлар бер-берсен яхшырак аңлый, шул рәвешле гаилә бәхетлерәк ди. Әмінә икенчеләр гаиләдә берәүнең тормыш тәҗрибәсе күбрәк булган очракта яхшырак ди. Алтын урталыкны табу өчен студиягә кунаклар чакырдык. Алар белән аларның тормыш тәҗрибәсендә бүгенге теманы сүтеп җыярбыз. Хәерле кич, кадерле кунаклар, кадерле спикерлар. Әйдәгез шушы чыннан да җәмгыятьтә күп сораулар, шикләр уяткан темага бер күз салыйк әле. Сөйләшүне сездән башларбыз, Чулпан. Сезнең очрак ниндирәк гаиләдә яшь айырмасы? Мин үземнән башлаганчы без бу теманы Сөембикә журналында күтәреп чыктык. Социаль тема дип, чөнки нәрсәгә ир белән хатын айырмасында хатын өлкәнрәк теманы алдык без, әйме? Нәрсәгә алындык? Чөнки менә карыйсыз, тыелган граммда үскән балалар, алар инде бик күп таләпләр зур. Җегетләргә таләпләр зур, аларга бай да җегет кирәк, аларга машина да булсын, квартирасы да булсын, бусы да булсын, чәчәк тә бүләк итсен. Һәм без менә шу интернетта казына башлаганда аңладык, яшь җегетләр күбрәк өлкәнрәк хатын-кызларга карый башлаганнар икән. Чөнки яшь кызларга килергә бик авыр. Тегеләрнең Таләпләренә туры килми, өлкәнрәк хатыннар әле хәтта үзләре биреп куярга мөмкин, өстәп тә бирергә мөмкин. Өлкәнрәк хатыннар кылык җыеп, кочак җыеп каршы ала, чөнки аларга мәхәббәт кирәк иратлардан, әйме? Мәхәббәт кирәк, наз кирәк. Менә шундый феномен барлыкка килә башлаган дип, без яза башладык һәм эзли башладык үзеннән ире кичкенә булган геройларны, һәм без таптык шундый героиня, аның ире белән арасы 21 яшь. Ләкин бик матур әкияттәгечә язылган, Чулпан, чын барлыкта да шулай идеме ул? Чын барлыкта да шулай. Мин үзем сөйләшкәннән соң ул парларны белгән кешеләр белән сөйләштем. Әйтәм, бу чынлап та шулаймы сыңалар дип. Бөтен кеше чынлап та шулай диде. Ничек менә кыскача гына булса да аңлатып узыгыз әле кыскача. Егет бердә өйләнмәгән, ә хатынның ике баласы бар. Миңа кызык, ничә ел бергә яшиләр менә алар? Алар инде 17-18 ел бергә яшиләр. Бергә бар икән. Хәзер инде хатын лаеклы ялда, әле ире эшли. Уртак балалары юк. Уртак балалар юк. Хатын башта ук әйтеп куйган, мин бала тапмаячакмын дип. Ир риза булган. Чөнки аңа анда инде 45 яшь булган. 45 тирәсе булган. Ул вакытта егеткә 20 яшь. Һәрберсен менә бәхет ахыр чиктә бәхетсез нәрсә дигән сорауга җавабы нинди булды соң? Хатын-кызны аңларга ират нәрсә дип җавап бирер? Беләсезме, мин ул ират белән дә сөйләшеп йөрим. Минем танышым, ул үзен бәхетсезгә санамый. Гаиләдә бит гармония булырга тиеш, иң беренче. Алар икесе дә гармониядә яшиләр. Менә ул шуңа риза булган, хатын аны бала караган кебек карый, тәрбияли. Бәлки ул хатынга эләкмәгән булса, ул җегет юкка чыккан булыр. Анысы да бар бит әле. Психологтан сорыйсым килә, бу очракта бәлки менә шундый моментны искәртеп узалар, яшьрәк иратлар өлкәнрәк хатын-кызларга ни өчен менә шулай кызыксынып карыйлар. Бәлки ана назы җитмәгәннән, бәлки ниндидер менә шундый моментлар да бардыр. Ничек әйтерсез? Нәрсә диярсез? Характерның нәкъ туры килүе шуннан бәйледер. Берсендә булган, икенчесендә юк, һәм бер яктан стереотип кабул ителгән теге ират баш хатын-кыз муен дигән, монда киресенчә уйныйдыр. Инде менә ул бер-берсен компенсировать итү дигән нәрсә бардыр дип саныйм мин. Ул чөнки бу бит инде теге сирәгрәк күренеш инде, барыбер мондыйга күп иратлар риза булмаячак дип саныйм, чөнки нормаль күренештә инде мин үземчә дә, үз фикеремчә дә инде саныйм, иратның инде ул акыллы да, кеше дә, хатын-кызныкыннан яше дә, хезмәт хакы да зуррак булырга тиештер дип саныйм, инде ул нормаль күренеш. Монда хәзер ситуация тигезләшкән, лаеклы булгачкач хәзер ират күбрәк эшли. Монда тигезләшкән, монда бер нәрсәдән дә искүлчә әйтеп булмый, чөнки безнең менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да инде өйләнгән булган үзеннән 15 яшькә олорак хатынга, әгәр дә халкың әхлагың яхшы икән, сез гармонияда яши аласыз икән, мәхәббәт бар икән, бу как бы проблема тудырмаска тиеш инде андый очракта. Тик инде монда инде шундый иратның да хатын-кызның да моңа
риза болуы, теге bir-birsine yaraklaşıp yaşay bilüğü gerektir diye uyluyum. Indi şunday. Peygamberimiz misalın biz bugün әле Allah birsa әле jintiklep süylәрбез. Аңарчы менә монда безнең тире шундый очракның вәкилләре бар. Шуннан да хатыннары ирләрне, Винаристан башлыйлар, Винарис. Ничә яшь әле аерма? 9. 9 ел. Лилия белән. 15 елдан 9 ел. Юк, күп түгел. И вообще, мен әйтәсем килә, мин үземне бәхетле кеше дип саныйм хәзер. Менә, Лилия белән теге бергә яшашкач, мин аны гомумән 27 ел булай да беләдер Лилияны. Но мин аны осознанно русча әйткәндә предложение ясап, инде хәзер ул минем хатым. Яшь аермасы сизеләме менә хәзер? Очрашканчы юк, яши башлагач. Юк, сизелмей. Али может лет 15 елдан соң Алла кушмасын, конечно, может быть сизелербез, но хәзер безгә рәхәт. Шулай да, менә рәхәтлекнең сире нәрсәдә? Бу очракта сез кайда менә бу балансны, гармонияны таптыгыз? Беләсезме, мен әйтәсем килә, Лилия ул бик мудрый хатын кыз. Миңа ул малолеткалар кирәк тә түгел. Алар белән сөйләшергә дә сүз тап булмый. Алар белән нәрсә әйтсәң дә, постельдә дә миңа алар белән рәхәт түгел. Чөнки опытлары юк. А минем өчен опыт кирәк. Монда студияда хәзрәт барлыгын унытма, Винарис. Ничего, хәзрәттә шуны белән шөгыльләнә, түгелме? Балаларда бар бит аның да. Кирәсме, инде теория туды миндә, үзеннән үзе. Сез әйттем бит, 27 ел була да белә идем дип. Бәлки сезнең мөнәсәбәтләр аның кадәр үк теге без сөйләгән кысага сыймыйдыр. Бәлки сезнең уникаль очрактыр. Монда син әйтәсең 27 ел дусларча, монда шул ук дуслык бәлки гаиләдә генә дәвам итәдер. Бу очракта монда кайсысы менә бу өстенлек итә? Сезнең гармонияда бер-берегезне 27 ел булып дус итүгезме, яисә ир белән хатын булып та сез гармонияны таба алугызмы? Ир белән хатын булуым минем өчен. Шун русча әйткәндә миңа ул беләсезме, ближе стало еще Лилия. Якынрак булды ул минем өчен хәзер. Монда мәхәббәт зур роль уйный. Әле тагын шунысы да бар. Ничә яшьтә өйләндегез? Ул мәхәббәт дип әйтеп тә булмый. Ой, карап торсаң сезгә шундый зур мәхәббәт, улы мәхәббәт сезнең арада. Син алай димәле, Винарис, читтән күрә. Ничә яшьтә өйләндегез? Миңа 45 булды, Лилияга 54. Әле монда да бит әле ситуацияның уникальлеге ничә яшьтә кавышудан да тора. Менә Зөлфиянең ситуациясын белик әле без. Кайчан кавышканнар һәм ничә ел яшисез? Айваша җитди итеп миңа кулым ситуация дип сөйләшүле миңа нишләптер көләсем килә шул. Бер нинди ситуация да юк, проблема да юк. Кешеләр арасында мәхәббәт бар икән, ниндидер бер-берсенә тартылу, җинси яктан да, төрле яктан тартылу һәм тормышта уртак максатларың бар икән, анда син уйлап та тормыйсың. Бармы синең яшь аермасы? Ничә яшьтә өйләнешсез? Ничә яшьтә? Миңа 26 иде. 26, аңа? Тәлгатькә 19 иде. Менә. Мин аны белмәдем, аңа 19 яшь икән. Аңлыйсыз, монда ситуация төрле. Сез инде 40-та өйләнешкәнсез, 49, монда яшь вакытта. Мен Тәлгатькә хәзер 45, миңа 52. Ну сез 26 ел ikiniz de maturi, şiberi, yaşı. Şulay bit indi. Tut küstəməsin. Hazır da siz Олар мüşкәндә яшь аермасы сизелдеме? Булдымы шундый моментлар? Барыбер яшь аермасы бар бит. Белмим, хәзер Тәлгат сакаллар үстереп җибәрде. Сакалларына шол кергән. Мен что-то син выглядишь как-то. Мен портайбрак киттек ахырсы син. Ана Зөлфиянең очрашуы уникаль. Минем Лилия мәсәлән, наоборот, яшереп китте ул. Туганнар нәрсә дип менә туганнардан булмадымы шундый? Ул бит яшь синнән яисә сине олырак дигән ниндидер күз карашлары. Мин баштарак курыктым. Мин башта Тәлгат әйткәч тә 19 әйтәм, в смысле 19? Әйтәм 19. Бу өйләнешкә чиң якынлашканнан соң инде. Минем башыма сыймый. Әйтәм 19. Ул шундый җитди, ул шундый җитлеккән. Минем өчен ул шундый ир заты. Мин аның артында качып яшеренеп торам. Безнең бер кайчан да булмаган ситуацияме, кайчан мин алдан барам, Тәлгат каядыр качып, я о нем забочусь. Никогда такого не было менә. Минем гел үземне мин кичкенә кыз ниндидер шулай итеп хис итәм. Чөнки ул бөтен эштә эшләгәндә дә ул менә чын ир заты. Ул бит яшьтән тормый. 45 яшьлек, 50 яшьлек ирләр алар шундый инфантиль булалар вообще. Ну, какие-то неприспособленные тормышта име. Яшь егетләр, шундый җитди, җинсызганып тормыш алып баралар. И аларның менә безнең ситуация. Аннан соң Зөлфиянең ситуациясы бер икенчерәк, уникальрәк дип әйтергә була, чөнки профессиясы, әйме? Без ияләнгән актерлар, артистлар арасында анда яшь әле биологик яктан сизелми дип әйтик. Бу очракта да артистлар арасында бик күп
Хәтта ил җитәкчеләре, президентлар арасында без беләбез, Европада бар шундый пар. Макрон белән 25 ел Бу әле профессия карап, монда ситуация уникальрәк. Беләсе килә, менә гади кешеләр ничек яши икән. Гадәти тормышта дандый геройлар Шундый күпме? тагы бер героем, әйме? Аларның арасы 9 яшь. Хатын-кыз әйтә, хатын әйтә, минем яшь иргә кияүгә чыгуымның бик зур плюсы, мин һәр вакыт, һәр секунд үземне карап йөрим. Ир өчен плюс бу, ир өчен. Ул миңа шуның Стимул бирә. Я менә синең бит ирең яшь, матур. Ул бит башта бары бар бит инде. Ирем яшь дигән әйбер. Бардыр инде Зөлфия апа. Бар. Мин үз көчәнеп нәрсәдән карыйм. Күрәсең, бернинесе бәлки. Чөнки беләсең, мин Уважение уйламыйм. хөрмәтне. Минем ирем яшь, үземне карыйм әле дип алай итеп яшәмим. Мин көчәнеп, интегеп, юган дибер. Сендә бардыр. Сез актриса инде, сезнең һөнәрегез башка. Мәсәлән, минем Лилия Кичектән тоже шулай бит күренә. җырчы, актриса, как кем әйтмешли. Яшим шулай. Ул үземне бөтен җирдә карый ул. Юк, ул бик яхшы әйбер бит инде. Ирек янында тишек халат киеп йөрүгә караганда, шортик белән Төрлечә пижама була, киеп төрле йөрүгә. ситуациялар була. Тормыш Халатсыз да йөргән бардыр. идеаль тормыш юк бер кайда да бер кемдә. Аннан соң тагын бер очрак, менә монда инде Илназга мөрәҗәгать итәсе килә. Бу очракларда әйтик, яисә хатын улырак булса, я ир улырак булса, нәсел дәвамчылары булмый дигән менә шундый моментка да игътибар итәләр. Бу очракта бармы сезгә мөрәҗәгать итүчеләр арасында дип әйтик, яисә танышлар арасында? Аның буенча мөнәҗәгать иткәннәр юк. Миңа инде күбесенчә башка иштән керәләр диергә була. Теге прям сексология буенча теге килеп алай мөнәҗәгать итмиләр. Башкачарак психология буенча коучинг янында караганда әкрен генә шул якларында карап китәбез. Чөнки кеше бәхетле булсынча, тулаем бөтен сфераларда ябык була тиеш, бөтен яктап ул тулысынча бәхетле кеше була тиеш. Шуңа күрә шундый проблема белән әйтеп мөнәҗәгать иткәннәр юк. Монда инде шәхси һәрбер кешенең үзенең эше һәм парлар берләшкән, кавышкан вакытта алар бер-берсе белән аралашып, сөйләшеп, бер-берсен яхшылап белеп кергә тиешләр. Әгәр дә алар бергә сөйләшеп, моның турында киңәшләшеп кергән булсалар, безнең мәсәлән балалар була яки булмый дип инде монда бернинди проблема да юк. Менә бу коуч мәсьәләсендә дә, гомумән киңәшләр мәсьәләсендә дә әйтергә җайлы. Сөйләшеп кергән, bütün kişi сөйләшеп өйләнешә. Bütün kişi аңлашып өйләнешә. Тик нигәдер өйләнешкәннән соң гына башлана аның менә нидер яклары, бигрәк тә яшь аермасында. Ә бәлки башланмыйдыр. Бу хакта без рекламадан соң сөйләшеп дәвам итәрбез. Ир белән хатын арасындагы яшь аермасы ире оларак, хатын яшьрәк, без моңа инде ияләнгән. Ә менә бүген безнең сөйләшү барыла ире яшьрәк, хатыны оларак очрак. Олай гына түгел, төрле очраклар бар инде ул. Ансында тегесендә, монсында карыйбыз бу очракта. Гомум сорау бирәсем килә минем студиядагы кунакларга. Шулай инде Илназ сезгә гаиләдә барыбер сексуаль тормыш беренче урында, ни генә дисәк тә, әймә моның белән килешмәүчеләр бармы арагызда? Юк. Юк. Сексологка менә бу мәсьәләдә, бу проблема белән мөрәҗәгать итәләрме? Алар менә ачыктан-ачык әйтеп мөрәҗәгать иткәннәре юк. Бар кешеләр ничектер недовольны ул сексуаль ягы белән инде. Монда иң беренче кешегә үзен өйрәнергә кирәк. Нәрсә аңа ошый, нәрсә аңа ошамый. Безнең юк шундый үзебезне өйрәнү правиласы дип әйтимме соң инде, культурасы дип әйтимме, башта үзенә башларга кирәк. Нәрсә сиңа ошый, ошамый, шуларны аңлап, үзенең партнерыңа моны җиткерергә, аның белән сөйләшергә, аралашырга һәм ачыктан-ачык уртага салып сөйләшкәннән соң күп кенә проблемаларны бетереп булачак. Ул проблема бетми инде ул проблема. Ошамый, бетте шуң белән. Ул бер ноктага бер яшькә килеп җиткәч, ул проблема бетми инде, ул проблемага яшәргә күнегергә генә туры. Ишек бетмәсә, ул бетергә. Сексуальлек вообще гомумән яшькә бәйле түгел әгел. 30 яшьтәге иратка да аз кирәк бар. 60 яшьтәге иратка да күп кирәк бар. Ул берничек тә ул сексуаль конституция гомумән яшькә карамый. Бер кайчан Нәрсә генә дисәгез дә аз һәм күплектән карасак, бар бит гомумән ул юкка чыгу дигән күренеш. Хатын кыз күпмедер яшькә җиткәчтен кредитлана башлый. Түгел, яисә ират күп. Менә шушы кайсыдыр очракта яшь аермасы зур булганда, ул бит сизелми башлый. Теге ягына, теге ягы әле кирәк, бу ягы инде Ул менә сез бер яшьтә булсагыз да, сездә дә ул проблема туарга мөмкин. Сез аны яшь белән гомумән бәйләмәгез. Гаилә эш шундай багана торда дип әйтергә була инде. Ул сексуаль страсть, дуслык һәм җаваплылык.
Моның берәр баганасы булмаса, нәрсә булса да, күпме сезнең анда буламы, булмыймы бергә җинси мөнәсәбәттә дуслыгыгыз юк икән, аңлашуыгыз юк икән, барыбер гаилә бергә кала алмый, ул таркала башлый. Бәлки без гомумән бу сорауга сексуальлек ягыннан карамаска тиешбездер. Шуннан да менә бүген монда мисаллар китерелде. Дин ягыннан да ничектер безнең стереотип буларак ияләнелгән ират олырак була хатын-кыздан дип әйме. Ләкин безнең динебездә бер кат инде буны кузгаттык. Иң зур мисал безнең пәйгамбәрбез мисалы. Хәзрәт, сездән бер фикер көтәбез менә гомумән шушы ситуациягә карата. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бу мәсьәлә ул индивидуаль мәсьәлә дип әйтергә кирәк, хәтта диндә дә. Чөнки пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям мисалында күрәбез, аның беренче хатыны андан була 15 яшькә олырак. Хәдичә анабызга була 40 яшь, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга була 25 яшь. Һәм 40 яшьлек хатын ул вакытта әле бала таба, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның исән калган бөтен балалары да Хәдичәдән була. Шуңа күрә дә монда бернинди каршылык булмый, һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны бик ярата, хәтта әле үлгәннән соң да бик сагынып яши. Инде шул ук мисалда бар, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзеннән күпкә яшьрәк хатын алган мисалда бар. Аннан соң Хәдичә анабызның үлеменнән соң 30-40 яшькә үзеннән яшьрәк хатыннар алган чиракта бар. Шуңа күрә дә бу мәсьәлә күрәсең ул индивидуаль, кешегә карап. Ягъни әгәр дә инде син яши аласың дигән үзеңнән олы кеше белән яки яшьрәк кеше белән дип әйтик, бернинди проблема юк, бернинди киртә юк бу чиракта. Әмма бар классика дип әйтик инде. Бер тәртип, мәсәлән, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, иләнегез ди, шундый хатыннарга ди, әл-вадуд, әл-валуд, үзен яраттыра торган һәм бала таба торган ди. Ягъни монда инде син шуңа омтылырга тиеш. Ул хатын кыз сиңа ошасын, үзен яраттыра белсен, һәм җаның белән яшәргә җиңелрәк була үзеңгә, һәм дә инде бала таба торган. Монда инде син үзеңне баладан мәхрүм итәргә тиеш түгел. Менә хәзер теге яшь башың белән миңа бала кирәк түгел, без бер-беребезне шашып яратабыз дип, киләчәктә аннан соң ул мөхимру униячак. Менә бу ике сайлау мөмкинлеге булса, үлеп ярата бик каты менә тартыла, ләкин теге якның таләбе булса бала тумылса, димәк, ул бала дигәнне беренче урынга куя. Өстенлек ала. Әлбәттә шулай, чөнки иләнгән вакытта мәхәббәт белән әйләнергә кирәкми, акыллына кушарга кирәк. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Ва җа'ала бәйнәкум маваддата ва рахмат." Без сезнең арагызга салдык ди, илфат һәм салдык рәхмәт ди. Аллаһ Тәгалә ир белән хатын мөнәсәбәтен тасвирлаганда бер вакытта мәхәббәт белән тасвирламый. Менә бу мавадда дигән сүз, илфат дигән сүз аңа керә бик тирән мәгънә. Бер-береңне аңлау, бер-береңгә тартылу, бер-береңгә ошау һәм мәхәббәт шуның бер өлеше генә. Әгәр дә син шашып яратып, башың китеп иләнәсең икән, ул мәхәббәтнең аның гомере бик кыска булырга мөмкин. Ул мәхәббәт иләнгәннән соң ул трансформация үтәргә тиеш, менә шушы мавадда дигән, илфат дигән хискә. Әгәр дә ул аңа әйләнмәсә, син беренче күрүдә теге кичергән хисләр, дәрт, шашыну, гыйшык дигән сүзләр, алар инде үткәннән соң мин хәзер моның белән яши алмыйм дип, син үзеңә шулай дип әйтеп тә куярга мөмкинсең. Шуңа күрә дә монда инде бу әйберләр индивидуаль. Мәсәлән, шундый чиракта була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер егеттән сорый: "Син иләндеңме әллә?" ди. "Иләндем" ди. "Кемдә алдың?" ди. "Айрылган, оларак яшьтә бер хатынны алдым" ди, инде бер кеше әйтә. Сахаба әйтә радиллаһу анһум. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Нишләп яшь кызны алмадың?" ди. "Син аны яратыр идең, ул да сине яратыр иде" ди. "Син аның белән уйнар идең, ул синең белән уйнар иде" ди. Ягъни яшьлекнең матурлыгын күрсәтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ләкин бу кеше әйтә: "Безнең дә әтияни вафат ди, минем карамагымда кичкенә сеңелләрем, кичкенә никәшләрем бар ди. Мин оларак хатын алдым, аларны да карап тәрбияләсен" дип ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Алла сиңа аңлашылды" ди. Ягъни менә шундый бар чираклар тормышта. Теге уйлап, менә шулай иттереп тормыш чирагында Ләкин бу искәрмә булып чыга. Менә шул хәдистән генә чыгып карасак та, өйләргә кирәк. Яшь бала кайта торган, оларак сайласаң, монда менә шушы пәйгамбәрбез бит Хәдичә анабызга әйләнгәндә аның сәбәбе булган, әйме? Монда да димәк шундый искәрмә булган чиракта гына кавышала өлкән яшь белән. Классикада шулай. Классикада, ягъни менә әйтик инде гади тәртип дип әйтик, сайлаган вакытта бала таба торган, әйткәнебезчә үзен яратыра торган, үзеңнән яшьрәк булган кызга әйләнергә. Аның хәтта санап чыгарган шундый бер тәртибе дә бар. Математик дип әйтик инде, ул уртача инде. Мәсәлән, кешегә 40 яшь икән, аның яшен 2-гә бүләсең, 20 була, аны 2-гә бүләсең, 10 була, һәм 20-гә 10-ны сисең дә 30 яшь килеп чыга. Ягъни 40 яшьлек ир кешегә 30 яшьлек кыз, димәк инде алар туры килә яшь буенча. Бу шундый бер галимнәрнең фикере дип әйтик инде. Әлбәттә, әйткәнебезчә, бу классика, бу безнең тормышыбызда булган асыл нигез дип әйтик.
шушыңа омтылырга мөмкин, әмма инде үзеңнән олырак кеше сиңа ашаса, яшьрәк кеше ашаса, бернинди проблема юк шариғат ягыннан. Монсында син үзеңнең күңелеңнән чыгып, аның белән уртак тел табуга карап дип әйтгәндә шулай карарга мөмкин, инде шулай яшәргә мөмкин. Мәсәлән, инде синең балаң дип әйтгәндә үзеннән олырак хатын-кызга гашык булган икән, тавыш күтәреп, бөтен нәрсә харап булды дип инде әле ашыгырга кирәкми. Карарга кирәк, тикшерергә кирәк. Мәсәлән, минем шундай чирак булды. Бер әбидә аш булды инде. Ул кияүгә чыккан үзеннән 10 яшькә яшәрәк егеткә дип әйтик. Ул инде гашык булды ди, үзе йөрде минем арттан ди, совет чорында кудым мин аны ди, килмә дип әйттем ди, ләкин ул теге барбер яратам, синнән башка яшәям, өйләнештек ди. Инде аның бабай үлеп тә киткән инде. Әле бу әби хаман яши. Шуңа күрә әле олы яшьтә бу хатын дип, яисә бу кыз дип кырт кисәргә кирәк түгел. Без тегеләй булай анда берсе иртәрәк үлә, берсе сыграк үлә дип тә. Анасын бит тагын кеше нәрсә белән яши шунысы да бар. Менә без әйттек, менә монда җинси мөнәсәбәт иң мөһиме дидек. Бөтен кеше җинси мөнәсәбәт белән генә дә яшәми бит. Аның нормалары бармы, хәзрәт? Нормалары юк аның. Нормалары юк. Менә сорау шундый, Коръән буенча якынлык кылуның нормалары бармы дигән сорау куйды. Юк, аның конкрет нормалары бар. Монда бар теге ничек дип әйтә, аның саннары юк дип әйтик инде. Монда бар, монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хадисеннән карасак, шундый тәртип бар. Ир чакырганда хатын-кыз җавап бирергә тиеш. Менә нормасы шул. Ир чакыра икән, беренче сорау белән, беренче чакыру белән, ул инде Белеп торсыннар дип. Бөтен ирләр исеменнән шуй кыймый менә бармакны. Аның нормасы шул. Хатын чакырса, иротын башын киеп килә. Гөлия, сезгә дә сорау, монда инде психология яктан. Чыннан да, менә бу психологик тәңгәллек яшь белән бәйле түгел. Әлеге дә баягы хәзер инде без шуннан да тахаратлы кат-кат аласы була инде безгә хәзер бу теманы без әллә ничек яшәп киттек. Әллә кайда кирип киттек. Формасына кадәр сөйләп башладык. Бик матур юнәлешкә кирип китте Айбаз. Менә бу гармония өчен нинди психологик аспектны нигезгә куярга кирәк? Дөрес күрсәтәсең. Ул инде менә бу беренчедән ошатырга кирәк инде бер-береңне барыбер, ул ансыз булмый. Әйтеп кеткәнчә инде менә дин күзлегеннән караганда да үзеңә тиңне сайларга кушкан инде, чөнки ул сиңа теге байлыгы белән дә, воспитаниесе белән дә, укуы белән дә, инде образованиесе белән дә якын тиң кеше булырга тиеш. Сезнең егез ничә яшькә алырак? 7 яшь безнең ара. 7 яшь. Монда менә сез ничек ризалаштыгыз? Монда сезнең нидер бер курку, шикләнү булмадымы? 7 яшь шулай ук нидер бер аерма дип әйтергә була. Һәм менә беренчел менә шушы сайлауның уңай булуына нәрсә фактор булды? Сайлауның шату булды, наверное. Шату да аннан соң дин ягыннан да инде туры килергә тиеш. Әгәр дә ул, мәсәлән, яшәре шундый проблема түгел, ә менә дин ягыннан сез теге төрле булсагыз, аннан соң ул проблемалар тудырачактыр инде. Ирен күбрәк белсә, күбрәк өйрәтә дип. Юк, күбрәк белсә, ул яхшы гынадыр дип уйлыйм мин. Ул күбрәк белергә дә тиеш инде. Чөнки без хатыннар бит инде нәрсәдер безнең күбрәк булса, без баш күтәрергә дә яратабыз инде теге. Булай иратлар бит инде, алар безнең табигать шундый, без ират баш булырга тиеш инде. Безнең арага килгәндә 7 яшь, миңа 7 яшь минем фикеремчә инде ул минем теге акыллы шиккә керә иде. Акыллы шигендә минем 10 яшьтән күбрәк булса түгел. Менә минем өчен инде ул күп кебек инде. Һәм кунакларга да шуны сорыйсым килә, менә хатын олырак булып, әйме, мин синнән тәҗрибәлерәк дип иреннән узуы ир хакын хакламауга керәме? Хәзер бәлки Моны диндә инде җавап аңлашыла кебек, хәзрәт аңлатып бирде. Монда гаиләдә субординация дигән нәрсә бар. Менә ир инде ул хатыннан олырак була, ничә яшьтә булуга карамастан. Аңа хәтта мәсәлән 50 яшьлек хатын-кыз бар икән, аның 15 яшьлек малае бар икән, 15 яшьлек малае шушы хатынның опекуны булачак. Аннан олырак булачак ул. Аның карарга, тәэмин итәргә һәм башкасы. Шуңа күрә дә әлбәттә ир кеше монда ничә яшьтә булуга карамастан олырак. Тәҗрибә ул беләсезме нәрсә? Тәҗрибә ул бер нәрсә бирми, ул әгәр дә ул тәҗрибә начар әйбергә нигезләнгән булса. Шуңа күрә дә хәзерге бүгенге көндә без күрәбез, яшь аермасы белән аерылучы кешеләр күп түгел, гомумән аерылалар хәзер, төрле сәбәпләр белән. Анда мал да бар, башка сәбәп тә бар, әмма яшь аермасы ул иң ким дигәне анда. Ул бер ничәдер 1% та түгелдер ул анда мәгәйт. Шуңа күрә бүген аерылуның сәбәбе ул түгел.
ир кеше булып кала инде ул. Урын җирендә ятса да, хәтта селкенмичә дип әйтгәндә 50-дән 20 яшькә яшьрәк булса да. Аңлашыла. Без инде бүген формулалар турында сөйләшлек. Мәсәлән, Кытай акыл ияләре ир белән хатын арасында килешле яшь формула белән исәплиләр, килешле яшьне. Идеаль кәләш менә болай сайлана. Ир-атның яше 2гә бүленә һәм нәтиҗәгә 7 саны кушыла. Мәсәлән, ир-атка 30 яшьте, аның парына 22 яшь булырга тиеш. Тегесендә бер кешегә туры киләдер инде. Яшь аермасында менә эш, иң мөһиме гаиләләр барлыкка килсен, нык булсын, гармонияда, иманда яшәп, демография безне куәтләсеннәр. Исән сау булыйк, бәхетле яшик. Сау булыгыз. Киләсе очрашларга кадәр.